Узган елда Чыта авылы кооператив урамыннан яңгырлы көнне үтеп булмаган, ә бүген ситуация икенче. Җирле халык узган референдумда үзара салым акчаларына әлеге урамдагы юлны төзекләндерергә карар кылган. Референдум акчасына узган ел без вакташ җыю юлларга каралган иде. Без бу ел мәсьәләне башкарып чыктык дип әйтергә була. Менә экономия акчасы калган, шуңа салып бетерәсе юлыбыз бар әле, конечно, 70 метр, ә булай 500 метрдан артык юл салынды. Шулай ук үзара салым акчаларына чытылылар урам яктырту проблемасын да шишкәннәр. Хәзер урамнарны 115 энерго саклагыч лампа яктырта. 2016 елда яңа су башнясы да ясаганнар. Башня эшләделәр, су башнясын. Аллага шөкер, суга интегәдерик. Безнең эштә без бик урында торабыз. Су бик эскиләдер, хәзер әйбәт килә. Якты, төннәдәген, Аллага шөкер. Быел Чыта авыл җирлегендә референдумга трактор алу мәсьәләсен чыгарганнар. 18 ноябрь көнне 24:08 сайлау участогында сайлаучылар иртәдән бик актив булдылар. 24:08 сайлау участогында список буенча 448 сайлаучы. Хәзерге вакытка 104 кеше сайлады. Бу инде барлык сайлаучыларның 23% тәшкил итә. Трактор кирәк безгә. Колхозлар күрәсез, Сөйсәвиткә трактор кирәк. Хәзер буран булдымы, чыга алмыйбыз. Авыл кешесе ничек нормальмы? Кашы түгел, Аллага шөкер, бөтенсе менә кирәк дип торалар. Питрәч районында 2017 елда үзара салым җыю программасы буенча халык 6 миллион сумнан артык акча җыйган. Республика бюджетыннан 24 миллион сумнан артык акча кайткан.